Динарий, исәнмесез? Сезгә яз көне 45 яшь тула икән бит, сезгә менә карап торырга берничек тә 45 яшь бирмәссең. Ай, рахмәт. Зоя, теге руслар әйтмешли, так приятно, так приятно. Шуннан да миңа бу ел 45 тула, 11 март көне. Мин күңел белән яшь. Беләсезме, чөнки мин яшьләр белән аралашырга яратам. Урта телен табам мин алар белән. Мин алар белән аралашу бик рәхәт күңелле. Сезнең шәхси тормышыгыз турында сорыйсы килә. Сез бүген көндә өйләнгәнме, балаларыгыз бармы сезнең? Өйләнмәгән. Балалар турында молчу, не знаю, дип әйтте берәү. Официально юк минем балалар. Вот. Тормышымда 3 тапкыр булдым. 3 тапкыр гаилә кордыгыз. Әйе, гаилә кердем 3 тапкыр. Ну, килеп чыкмады. Ну, нишләрсең инде. Артист кешенең шундый судьба инде ул. Өчесендә дә шул бер үк тормага абындыгызмы? Аңламадым. Ничек аңлатыйм соң? Өчесендә дә бер төрле хата булды. Менә 3 тапкыр тормыш кордым дип әйтәсез. Юк, 3 тапкыр өчесе дә разный булды. Кызлар минем чөнки урысча әйткәндә мин люблю разнообразие. Во всем причем, понимаешь? Даже заглядывая в трусы, я люблю разные. Все 3 девушки еще всегда минем разные. Гөлфия мәсәлән, ул минем кебек матур, шикарный, связан, шундый кызы. Гөлнара ул ябыгырак, миннән 3-4 яшькә олырак та инде. Инде Эльмира ул беренче мәхәббәтем минем. Беренче мәхәббәтегез ул сезнең 3нче хатыныгыз булды. Беренче хатын. Иң беренче. Беренче хатын. Аннан соң Гөлнара, аннан соң Гөлфия. Шулай. Татар исемнәре. Алар икесе дә минем татар кызлары. Вот единственное, что нәрсә общее, алар татар кызлары. Сез үзегез милләтегез буенча? Милләте буенча мин татар, үземне татар итеп хистәмәйм. Но әтием минем яһуд, но 52 ел минем әнием белән татар кызы белән, чын татар кызы белән яшәгәч, үзе дә татар булды ул, һәм мусульман динендә булды ул. Юбилейгыз булгач, әлбәттә, бу уңайдан концерт та буладыр. Әйе, шуннан да 30 март көне Пирамида концерт залында мин бөтенсендә сезне дуслар көтеп калам, үземнең юбилей кичәсендә. Ул концерт кына түгел, мюзикл тамаша булачак. Анда күп артистлар минем белән бергә иҗат иткән артистларыбыз, Ландыш Нигъмәтҗанова, Лилия Хамитова, Гүзәлия, Ләйсән Махмутова, инде бердән-бер минем драгоценным Ләйсәнчигем дә була. Менә дигән программа, менә дигән шоу. Мин сезне көтеп калам 30 март Пирамида концерт залында. Винарис туган көн белән алдан кутламыйлар, соңрак датасы килеп җиткәч котларга Ходай насыйп булсын, насыйп итсен, Алла берсә. Һәм инде сезгә тулы заллар теләп калабыз. Барсы да яхшы булсын. Рәхмәт, Зоя.